Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarovchilar, efirda fikr topshiruvi. Biz haliga studiyada o'zimizga ko'rkan fikrdoshlar izlaymiz. Ikki shaxs ham bir fikr, qolganini biz topshiruv davomida bilamiz. Bugungi topshiruvda qatnashganlar dunyoviy fikrni taqdim etadi. G'aliyaskar Kamol ismidagi Tatar davlat akademiya teatri aktyori, Tataristonning ot qozongan artisti Oleg Foziljanov. Xayrli kun Oleg afandi. Xayrli kunlar. Dini fikrni taqdim etadi muhtaram imom hazratimiz, markazimizdan Rahmatulloh masjidi imom xatibi Rustam Hazrat Yasaviyev. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hazrat. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli fikrdoshlarimiz, biz topshiruvimizni g'odigina so'rovdan boshlarga ko'nikkan, kayflaringiz nechik? Ali abi yilmayib tatirasin rahimit. Allohga shukr. Menim şol indi, yaşaw ravishim şol. Allohga shukr deb yaşaysi kile. Sen har vaqt yilmayib yashaysan, sahnada da sahnadan tishda. Мен шуңа игътибар итәм. Булай да бит инде без хәзерге заманда бик бер-беребез белән теге ничектер урамда йөргәндә дә дисеңме, хәтта мине күреп бүтәннәр дә елмайсын. Менә шундый минем дә. Амин шулай булсын. Хәзрәтебез, сезгә кәйфләр ничек? Алхамдулилlah. Исән саулар. Эшләребез бара кирләр. Алхамдулилlah. Аллаһка шөкер, шушандай Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһ дигән нуктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, танышу өлеше оригиналь рәвештә башкарыла. Фикердәш үзе турында үзе таныштырмый, аның эшчәнлеге турында янәшә утырган фикердәше үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Али абый, янәшәдә мөхтәрәм имам хәзрәтебез утыра. Дингә мөнәсәбәтегез нинди? Минем дингә мөнәсәбәтем Аллаһга шөкер дим, чөнки соңгы вакытларда менә ничек кенә әйтсәк тә, мин бит әле теге театрдан тыштаган бәйрәмнәр дә алып барам, теге мәҗлесләр дисеңме, менә Аллаһга шөкер, никах мәҗлесләребез күбәйде хәзер, курбан ашларыбыз күбәйде, күптәнге көткән Аллаһга шөкер дингә кайтабыз. Нәрсә генә әйтсәк тә, яшьләребез күп йөри. Минем дингә карата фикерем электән дә шулай булды ул, хәзер дә шулай. Мин уңай. Менә нишләтәсең, тормышта бөтенләй дин белән яшәп булмый шул. Менә шул ягы кызганыч. Рөстәм хәзрәт, сезнең сәхнә эшчәнлегенә, актерлык һәм театр осталыгына мөнәсәбәтегез нинди? Кичкенә вакытта мәктәптә укыганда Мостай Кәримнең кыз урлавында Иштимердә уйнаганым булды. Урас инде күрәсең, эпелек тозлык авыз иткәнбез булса кирәк инде. Булай күп сәхнәдә булган шәхесләрдән дингә яхшы караган кешеләрне беләбез. Намазга баскан артистлар бар, сәнгать әһелләре бар, ураза тоткан, мәчеткә йөргән, җомгаларны калдырмаган. Әлхәмдүлиллаһ, саннары арта дип беләбез. Biz рәхмәт хәзрәт фикерегез өчен, хәерле имин эшләр булсын, танышып киттек. Инде акырын гына тапшыруыбызның төбелешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, инде бүгенге тапшыруыбызга килгән икән атаклы актер. Шулай ук инде безнең иң ихлас хәзрәтләребезнең берсе бүгенге студияда икән. Без инде тапшыруыбызга да башка тема сөйли алмадык. Бүгенге тапшыруыбызның темасы ихласлылык, ягъни ихлас булу, битлексез яшәү. Әйдәгез шул хакта сөйләшеп китик. Һәм беренче сорау шундый булыр: кем ул ихлас кеше? Али абый, рәхим итеп сездән башлыйк. Сез шулай ук сәхнәдә битлек кию, образга керү, сезнең тормыш эшчәнлегегез никадәр авыр, ихлас булырга. Кем ул сезнең өчен ихлас кеше? Минемчә, тормышта ихлас кеше инде ул ичендәге нәрсә, ул тышта да шулай булырга тиеш. Ләкин бүгенгесе көннәрдә, хәзерге вазгыятьләр заманында бик ихлас ук булып битеп була микән ул? Мин әйтмәс идем, бүтән кешедә бүтән ичендәгесен әйтә ала дип, барыбер күпме генә ихлас булырга теләсәң дә, барыбер яшеренергә туры килә. Менә шу кызганычка каршы шушы әйбер белән очрашырга туры килә. Чөнки менә мин үзем сәхнәдә уйнаган чакта шушы образларым аркылы шушы ихласлыкны чыгарырга телим. Менә үзеңнең әйтә алмаган фикереңне сәхнәдә әйтәсе. Син әйтмисең бит аны. Аны образ әйтә бит. Тормышта әйтә алмаганны, син тормышта әйтә алмаганны сәхнәдән чыгарып әйтәсең. Менә мин шушы әйбер яклы
И теләр идем, менә миңа әйтәләр дә, ай-яй усал синең телең, ай-яй усал син, ай-яй хата әйтәсең дип әйтәләр дә, мин әйтәм, менә минем шикелле күбрәк әйтүче кешеләр булса, бәлки безнең тормышыбыз мондыйрак булмас иде. Башкачарак булыр иде ул, ихласлырак булыр иде. Әнә шул нәрсә дип әйтәсе килә, ялагайлыклар бәлки бетәр иде. Менә шушы әйберләр, менә шуңа күрә минем интервьюлар бик бирәсем дә килми. Шуңа күрә үзең беләсең инде, мин авырлык белән генә ризалаштым. Рәхмәт Али. Аның менә аның теге кыңгыравы соңыннан ишетелергә мөмкин. Чынлап та шушындый туры фикерле, биклексез кешене бүгенге ихласлылык тапшыруына чакырдык Рөстәм хәзрәт. Рәхмәт Али аби килгәнең өчен. Хәзрәтебез, сез безнең даими экспертыбыз. Сездән дә шуны ук сорар идек, кем ул ихлас кеше сезнең аңлавыгызда, динебез аңлавында, рәхим итеп әйтеп китегез. Коранда Алла Тәгалә ихласлык турында әйтә инде. Ва ма умиру илля лиябудуллаһ мухлисин. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән адәм балаларына ихласлык белән гыйбадат кылу әмер булды. Шуңа күрә нинди генә гыйбадат булмасын, намаз булсын, ураза булсын, Курбан чалу булсын, хаҗга барып кайту булсын. Булар бөтенсе ихласлык белән башкарылырга тиешле. Ихласлык булмаганда билгеле әҗер савапта булма. Һәм ихласлык турында сөйләгәндә безнең дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның ният хакындагы хадисен дә еш кына искә төшерәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иннамал аъмалу бинният. Димәк, һәр гамәл нияткә карап багланыр, ягъни бәяләнер ди. Шуннан да адәм баласы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, ул эшкерсез булса хәерле. Беренче Аллаһ каршында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Икенчесе, димәк, Аллаһның Расуллары, Аллаһның китаплары каршында, Аллаһның, димәк, дине каршында, җитәкчеләр каршында һәм кул астындагы кешеләр каршында, гади халык каршында. Карагыз, димәк, бүлеп әйтелгән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әд-дину насихат дип әйтә бу хадистә. Дин ул насихат. Насихат дигән сүз бу очракта, димәк, кимгәдер акыл өйрәтү хакында сүз бармы? Монда аның бүтән мәгънәсе килә, эшкерсезлек дип килә. Димәк, мөселман кеше якын кешеләре белән, гаиләсе белән, әти-әнкәсе белән, мөгаллим остазлары белән эшкерсез булса хәерле. Улаң үсешенә ярдәм итә иншалла. Без рәхмәт хәзрәт фикерегез өчен. Без инде акрынлана киләсе сорауга да күчербез. Ул күпмедер якын, ләкин инде аның капма-каршы антоним төшенчәсенә барып тоташа, битлек. Али аби, сездән башлыйк. Сез бу битлек төшенчәсе белән бик яхшы таныш. Ни өчен кеше битлек кие? Коммунистлар заманында дип әйтегән, мин ул заманны әйтәсем килми, начар итеп искә аласым килми. Анда динне сүздә юк, дингә карата каты булды, сүздә юк. Әмма дә ләкин анда тәрбияви, безне әйттеләр инде, железный занавес дигән урысча кирде бит инде, безне капладылар, тегендә чыгармадылар, монда чыгармадылар, тегеләр әйттеләр, тотып тордылар дигән әйберне әйттеләр, без нәрсәсез килсә шуны эшли алмадык дигән әйберләр. Менә килде бит инде хәзер. Полностью килде, бөтенләй килде хәзер, өйлеп килде. Иң начарлары килде менә күп. Шушы әйбер белән хәзер капма-каршы очрашабыз. Аны битлек кию шулдыр инде ул. Шушы әйберләр нәрсә дип әйтәсе килә, булмый. Менә хәзрәт әйтә, менә нидәге Коръәндә язылганча бөтенесен менә булмый бит. Менә булдырып булмый. Нишләп булдырып булмый? Куркабыз. Курку дигән әйбер. Зөлфат Хәкимнең бер спектакле бар иде. Әйберсе курку дигән әйбер. Курку, менә шушы курку. Бәлки анда безгә алайыкта булмастыр. Менә шушы сүзне әйтсәк. Чынлаптан да бит әле Али әфәнде шундый сүзләр бар. Бу дөньяны курку тота, курку яшәтә. Бик акыллы Зөлфат әфәнде Фәрин. Шушы әйбер без бәлки әйтсәк, әйбәтрәк була торгандыр. Әйле әйтми калыйк әле дигән әйбер күп төшенчә ята бит менә. Ясалмалык ята бит. Менә булмаган әйберне дә матур дип сөйлиләр. Менә булмаган әйберне матур. Ничек инде матур дип әйтергә була булмаган әйберне? Менә шушы әйберләр, менә шушыдыр инде ул битлек кию. Бу тапшыруга махсус актер һөнәрендәге кешене, Галиәскәр Камал театр актерын чакырдык. Менә битлек кию турында сөйләшкәндә, тормышта да кайбер образларыңа кирип китмисеңме вакыт, Али абый? Кыенлыклар чыкмыймы?
битлекләр киеп алмыйсыңмы тормышта? Менә син әйтеп киттең, мин һәрвакыт чын дип. Буламы шундый театраль образларыңа тормышта да кирип китү очраклары? Ничек булмасын? Менә Буламы? мин соңгы спектакльбез дип әйтгәндә без куйдык Кариев театрында Микулай дигән әсәрне. Син төп рольне башкардың. Мин анда төп рольне башкардым, чөнки мине ни өчен сайлап алганнар инде. Минем бит инде ярты як Керәшен ягында үскән егет мин, әни минем бит Керәшен, әтием мөселман. Шунлык белән мин ул Керәшеннең бөтен нәрсәсен беләм дип әйтик. Мин анда туып, мин анда аның шунда кайнап үскән кеше буларак, менә шушы әйбердәгә кирип киткәч, мин үземнең авылны бик яратам. Мин үзебезнең авыллар бетеп бара, авылларыбыз бетеп бара, кызганычка каршы бик мин әнә шул авылыбызга бетмәсен, бәлки берәрсе миңа карап, берәр йорт салыр бәлки дигән уй белән миңа район тирәсеннән дә җир бирделәр йорт салырга, мин үземнең туган авылга салдым. Менә шу спектакльне уйнаганда мин гел үзем булып бетәм. Менә шу спектакльне уйнаганда мин гел үзем булып бетәм. Бернинди битлек юк монда? Бернинди битлек дә юк. Менә мин анда гел үзем булып бетәм. Шушы спектакльдән чыкканнан соң аннар тагын битлек киясең. Тормышта. Менә бит. Менә шушы әйберләр бар. Чөнки бөтен җан ачысы белән, җан ные белән уйныйсың анда. Менә авыр чыкканнан соң кирип китүләр, чыгып китүләр бик авыр. Нәрсә дип әйтүем, барлык кеше дә кия торган битлек. Кия шулай ди. Бөтен кеше дә кия торгандыр. Менә шул. Хәзер мин сине тыңладым да, Алик абый, син сәхнәдә тормышка караганда чынракмы әллә? Анда чынрак Алик Фазылҗанов мәле тормышка караган? Чынрак. Сүздә юк, менә Зөлфәт Хәкимнең Ришвәт дигән әсәрендә мин каритнене уйнадым. Редакторны. Редактор, чын редактор үзенең нилеге, дөрестлеге аркасында күп михнәтләр күрә. Шуннан чыгарып аталар, дан атып аталар. Мин шушы көндә шушы редакторларның нинди хәлдә икәнен күрсәтәсем килде. Аларның хәлләре нинди. Бит менә дөресен әйтеп булмый бит. Менә шул. Рәхмәт, Алик абый, фикерең өчен. Хәзрәтебез дини фикергә дә күчик. Чынлап та битлексез яшәргә кыенмы бүгенге дөньяда? Мисал өчен үзебезнең эшчәнлектән бер-ике мисал китерәсем килә. Мәсәлән, Аллаһның һәр бер мишкендә имам кеше халык белән эшли бит инде. Дәрес тә бирә. Кайгысы булса, кайгысын уртаклаша, җиназага бара бит инде. Шатлык булса, никахын укый бит инде, шулай бит. Һәм еш кына җиназа белән никах бер көндә туры килә. Берсеннән елап чыгып, икенчесенә елмаеп керергә никадәр сабырлык, никадәр үзенне кулда тота алу кирәктер инде ул. Бу җиңел эш түгел, димәк. Никах укыган парның бит инде аларның шатлык, сөенечле үткәрәсләре килә. Синең кайгырып, хәсрәтләнеп, моңа кадәр әле генә 1-2 сәгать элек кенә булган җиназаның хәлләрен сианда сөйләшеп утыра алмыйсың бит инде. Менә бу бераз сабыр итәргә туры килә торганда, ягъни бөтен эмоцияларны каядыр тирәнгә яшереп, инде кайсыны икенчесен тартып чыгарга туры килә инде. Бу хәерле эш, чөнки мәсәлән, кайгылы хәлдә, авыр хәлдә берәр авыр кеше ята икән, син бит инде табиб сиңа иртәгә үлә дип әйтеп булмый аңа, юатырга кирәк, киресенчә. Монда инде мәҗбүр итеп үзеңне чыгарырга кирәк, елмаеп тора алмыйсың бит инде. Билгеле. Аңлатырга кирәк. Хәлгә керә. Хәлгә керүдер. Шуңа күрә кешенең хәленә керә белү безнең халыкта электән булган инде ул. Кайгысын уртаклаша белү, шатлыгын уртаклаша белү. Дини кыйммәтләре дә шунда бит. Субханалла. Чынлап та рәхмәт, хәзрәт, фикерегез өчен. Хәлгә керә белү кешелеклелекне аңлата торган төп сыйфатларның берседер. Киләсе сорауга да күчик. Әлбәттә инде ихласлылык, чынлык дигәндә ничек инде гаиләне, балаларны күз уңында тотмыйк. Менә Алик әфәнде, сез инде ата кеше. Инде балаларны тәрбияләгән, шундый гаилә әгъзасы. Гаиләдә, балаларда киләсе буында ихласлылыкны ничек тәрбияләргә соң? Безнең балалар ягына килгәндә, Аллаһка шөкер, минем балалар иманда. Мин шуңар сөйнәм. Үзебезнең чынкы туган телебездә сөйләшәләр. Мин шуңар бик сөйнәм. Шушы әйбергә мин үзем теге безнең заманда бит ул иман, дин дигән әйберләр, төшенчәләр артта иде. Мин ул төшенчәләрдә без тәрбияләнмәдек. Мин шуңа күрә
Үзебезнең балалар безнең шикелле интекмәсеннәр, безнең кебек нинди икән бу, нәрсә икән бу дип йөрмәсеннәр өчен дип без аларны шулай иттек, тәрбияләдек тә һәм дә инде динне дә үзебез сайладык аларга. Белән нинди диндә булырга тиешләр, Аллаһка шөкер. Иманлылар алар бүгенге көндә, намаз укыйлар алар. Уразасын да тоталар алар. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Ул яктан мин бик сөенәм. Biz de baribir нәрсә әйтсәк тә, без бит нәрсә әйтсәк тә элеккеге заман тәрбиясендә үскән кешеләр. Коммунизм баласы. Шул заманнар тәрбияви. Менә алай итәргә, булай итәргә ярамый, тегеләй итәргә ярамый дип әйтә торганнар инде безгә. Менә шушы ни белән, менә бездән соң балалар ничек булыр? Менә ансысы зур сорау. Менә һәр хәлдә нәрсә генә әйтсәк тә, менә мин тәрбияләгән балалар, әле алар барыбер безнең тәрбиядә үскән балалар. Йөзегезгә кызыллык китермәячәк, сезгә шаныч бар. Аллаһка шөкер, менә шул ягы бар. Бит әле Али әфәнде, менә сез әйттегез дә, бераз гына бәхәсләшергә рөхсәт итегез. Совет чорын сагынып яшәүчеләр дә бар бит. Сез әйтеп киттегез дә, менә Совет чоры шундыйрак ул дип бераз гына тәнкыйтьтә булды бугай. Совет чорында без чынрак идек. Совет чорында барсы аңлашыла иде. Тәнкыйть дип әйтмәдем, мин тәнкыйть дип әйтмәдем. Монда бүтән кешеләр турында әйттем. Шулай дип тә әйтәләр диде. Ул сүздә юк. Нәрсә, без бит әйбер кулы булмадык. Без бит акча кулы булмадык. Biz bit qonaqqa yürüşdük. Bizning yuzoqlarımız bulmadı. Bütün kişi bir tegiz idi deyəlim o vaxtda. Bu menə hazır конечно baylar әйтәләр инде алар фәлән пәсмәттән дип кемнең ние күп. Теге нәрсә дип әйтүем инде. Аны диндә инде ул жалкау кешене сүздә юк, куп күрмәй. Бар инде теге җирдән дә йөрүчеләр дә булган аның. Лектә хәзер дә бар ул аны ни кырыенда йөрүчеләр, кибет кырыенда йөрүчеләр. Һәр хәлдә барыбер мин элеккеге заманнарны үземдә сагынып искә алам. Безнең балачакларыбыз гел башка иде бит. Шулай да чагыштырып карасак, Али әфәнде, ихласлылык Совет чорында күбрәкме, әллә бүгенге заманча яшьләрдәме? Мин яшьләр янында булырга тырышам. Алар ничегрәк сулыш алалар бүгенге көндә, ничегрәк яшиләр. Җир белән күк арасы инде сүздә юк. Безнең шур белән җир белән күк арасы, алар инде хәзер әнә шул такта ниләре дип әйтәм мин аларны, такта балалары. Барыбер нәрсә генә әйтсәк тә, әле барыбер безнең менә шушы мөхиттә яшәүгән, или безнең шушы Татарстаныбыз шулаймы ул, мин белмим. Менә барыбер нәрсәдер әле безнең балаларда ни бар. Ничек дип әйтим инде. Барыбер кишилеклек дигән әйберләре бар әле. Безнең менә бу Татар халкында дип әйтәм мин. Менә нәрсәк тә әйтсәк тә. Рәхмәт әби бабайларыбызга. Әби бабаларыбызга бик зур рәхмәт. Динебезгә рәхмәт. Хәзрәт, сездән дә акрын гына гаилә темасы турында күчеп шундыйрак сорауны сорыйк. Чынлап та гаиләдә, балаларыбызда ихласлылыкны, битлек кимәүне, чын булып калуны ничек тәрбияләргә аны? Күп галимнәр әйттеләр инде, балаларны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез. Алар сезне кабатларлар диделәр. Субханалла. Монда инде һәр кешенең үз ысулыдыр, билгеле. Ләкин бала бит ул, аны бер ялганлап була, ике ялганлап була. Аннан соң бит аңлап алгач, ул сине үзеңне төп башына утырта башлый. Үзе ялганлый башлый аннары. Шуңа күрә әгәр дә ачыктан ачык сөйләшеп, аралашып, фикерләреңне анык, дөрес дип әйтә алсаң, сеңдерә алсаң аларга, аларны сиң артын кабатлый торган була. Сүзеңне генә түгел, бигрәк тә гамәлеңне кабатлый. Чөнки һәрберебез карале элек әти шулай әйтә торган иде. Карале элек әни яки әби, бабай шундый сүзләр әйтә торган иде дип үсә төшә, адәм баласы барыбер уйлана инде. Шакыра барыбер үзенең калбына керә инде ул. Аның гаиләсенә нинди калып куелган, мәсәлән, нинди кыйммәтләр бирелгән балаларга, сабыйларга, шуның буенча бара инде ул, иншалла. Субханалла. Мин инде безнең даими дини экспертыбыз Рөстәм хәзрәткә ата, гаиләгә кагылышлы сорауларны кыю рәвештә бирәм, чөнки хәзрәтебез 4 бала атасы, шулай бит хәзрәт. Субханалла. Рәхмәт хәзрәт. Али әфәнде, мөмкин булса киләсе сорау: дөньяга ихласлылык җитәме? Менә бүгенге шушы күзлегегездән чыгып карап, гомуми бәя биреп китик әле актер кешенең һәм гомумән кеше буларак. Менә карыйбыз даими гомуми дөньяга. Ихласмы ул?
Җитәме аңга? Фикерегез нидә? Хәзрәткә әйткәч, мин үзем дә 4 бала атасы, Аллага шөкер. 4-кә 4 мө? Әйе, теге без белеп ниткән кебек. Әйе, менә ничек туры килгән. Без ул өлкән кыз минем кыз бала, калганнары 3 Аллага шөкер. Мин нәрсә әйтәсе килә, юк дим бит. Мин башта ук башладым шушы сүзне. Юк. Юк, ихласлык җитеп бетми. Бетми. Бу очракта инде дөнья күзе монда тотыла Дөнья, хәзер әйе, ихласлык. Нинди генә менә карыйбыз бит инде, менә хәзер карыйбыз, менә һәр нәрсә генә, нәрсә хәзер бара. Алла гына сакласын инде. Хәзер шул хәтле куркыш заманда яшибез. Табигать анабыз име, табигать анабыз безгә шундый әйберләр күрсәтә, шуны һаман аңламый кеше. Шуны һаман сугышалар име, һаман сугышабыз, һаман бара, шушы әйбер. Әллә менә бер көнне миңа җибәрделәр дә инде. Укып утырам шуны, бер зур галим әйтә, 10 елдан сез нәрсә буласын аңлыйсызмы? Шундый котышкыш катаклизмнар килә дип әйтә ул. Ник сез әзер туктамыйсыз? 3 кешегә, 3 державага нитте инде ул теге. Шушы 3 зур илләргә чыгыш ясады. Тиз арада менә шушы әйберләрне онытабыз шул. Менә шу әйберләрне онытабыз. Шушы нәрсә өчендер, шул битлек бит инде ул. Шуның аркасында шушы әйберләрне күп күрәбез без. Кешелек бит табигатьтән китте. Табигатьтән җыраклаштык. Безгә Алла Тәала без биргән әйбердән җыраклаштык без. Менә битлек киеп жүргән аркасында ул. Менә дөрестен вакытында әйтә белмәгән аркасында шушы әйберләрне күрәбез без. Мин шулайдыр дип уйлыйм. Теге ул хәтле үк теге мин инде үземне зур ниндидер бер галимнәргә куймыйм. Мин үземнең күзлегемнән караганда әйтә торган фикерем бу шушы. Мин башта ук башлаганда ук шулай дип башладым бит. Ихласлык җитеп бетми шул безнең хәзерге бөтен дөньяга шушы әйбер ул. Нәрсә генә юк бит әнә, котчыккыш бит инде. Ничек Алик әфәнде бу мәсьәләнең шишелеше бар? Ничек дөньяны ихлас булуда тәрбияләргә? Шишелеш юлын күрәсезме? Шишелешен күрәсең, менә дини китапларны укырга кирәк күбрәк. Дингә тартылырга Дингә тартылырга кирәк. Дингә менә бу дөньяны турында уйламаска кирәк бит. Мәңгелек дөньяга барасыбыз бар. Менә шушыны күбрәк уйласалар, бәлки әйбәтләнер иде ул. Бәлки генә түгел, әйбәтләнәчәк ул. Менә шушы юкка гына бит инде ничә мең еллар менә шушы язылган китаплар бер үзгәрми бүгенге көнгә. Менә шушыларны укысалар куркыр иде кеше. Әзрәк ниндидер нәрсә алыр иде. Менә инде мин шуңа уйлап торам, Алла Тәала илдә түзә инде. Менә шушы шундый матур иттереп яшәү безгә. Теге җәя эшендә. Рәхмәт дөньяви фикергә. Рәхмәт шундый туры фикер өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, дөньяга ихласлык җитәме? Дини фикер нәрсә әйтер? Билгеле җитми. Җитми билгеле. Кешеләр бер-берсеннән көнлиләр, хисатланалар, кызыгалар. Кайгы килсә шатланалар. Элек мөселманнарда Ибн Мусанна белән Мөхәммәд ибн Башар дигән хадис галимнәре булган. Икесе бер шәһәрдә яшәгәннәр дип әйтелә. Икесе бер-берсенә конкурент шикелле булганнар. Ике зур галим шәһәр халкы Ибн Мусаннага йөрсә, Мөхәммәд ибн Башар анда бундар дип йөрткәннәр. Башка шәһәрдән килгән халык, гыйлем алырга килгән кешеләр, егетләр, ирләр Мөхәммәд ибн Башарга килгәннәр димәк. Икесе конкуренция шикелле булган. Мөхәммәд ибн Башар үлгәннән соң, Ибн Мусанна үлгәннән соң, Мөхәммәд ибн Башар үлгәннән соң, Ибн Мусаннага бара кешеләр, кара, синең көндәшең үлде. Имеш шатлык хәбәр китерәләр аңа. Синең көндәшең вафат. Киресенчә коелып төшә, кайгыга сала башын. Менә бит. Һәм әйтелә 90 көн генә яши шул конкуренты үлгәннән соң. Һәм 90 көн буена бер дәрес тә бирми. Хөрмәт инде бу. Ягъни нинди хөрмәт булган, димәк, ул халык бәлки уйлагандыр, алар берсенә конкурент, ләкин инде генә зур шәхес булсалар да, зур галим, бөтен халык аларга карап торган ике зур галим бер-берсендә димәк конкурент күрмәгәннәр. Бер-берсенең башын ашамаганнар. Берсе үлгәч, икенчесе кайгырган, дәрес бирмәгән бүтән. 90 көннән соң үлде дип әйтелә. Менә шуңа күрә шуларны уйлыйсың да,
шатланырга кирәк, димәк. Инде генә кеше дәрәҗәгә менсә дә, Алла Тәгалә машина биргән, йорт биргән, әйтик, көч биргән, инде бүтән байлык нигъмәтләрен биргән. Сөен, әлхәмдүлилләh, карале. Бик яхшы. Алла Тәгалә сиңа кайтарыр бүтән яктан, бүтән кеше дә бай булмый. Бүтән кеше сәламәт булмый. Кай вакытта байлар арасында инде булса бер фәкыйрь кешедә булмаган авырулар килеп чыга. Фәкыйрь кешедә булмаган кайгылар, хәсрәтләр килеп чыга. Шуңа күрә без бит кешенең өендә, гаиләсендә нәрсә булганлыгын белмибез. Тышкы кыяфәт буенча гына фикер йөртәбез, шулай бит. Шуңа күрә кызгарга ярамый. Димәк, һәм мөселман кеше билгеле башкаларга гел яхшылык теләр. Яхшылык теләр, күңелендәге изгелек итү хисе булыр. Көнләшмәс, хусутланмас. Хәзрәтнең сүзенә куәтләп шуны, менә туфан, Хәсән туфанны утырталар бит нитеге. Өстеннән дә нас язып дип әйтегәндә. Шуннан кайткач әйтә бит. Син ничек шул кешеләр синең өстеңнән йөргән кешеләр белән син кул биреп исәнләшәсең. Син ничек аларны кечерәсең? Сәнгате матур бит. Әйбәт яза бит. Менә бит нәрсә. Мин аны хәзер ди, миңа ни итеп йөртте, мин аны хәзер өстеннән йөртте, мин аны сәнгать югала бит. Менә бит нәрсәсе ул. Менә шушы бер-берсенә хөсетлек булмаган дигән сүз дип аталам инде мин шулай дип. Элек менә кешеләр шундый булган инде. Бар кеше төшенчәсе һәм бар һөнәрче төшенчәсе шулай бит. Ул аның һөнәрен хөрмәт иткән. Изди рәхмәт. Без акрынга фикерләшү өлешене финанслауына да килеп җиттек. Хөрмәтле фикердәшләр, ул шулар яңгырар. Ихлас булу көчле кеше билгесеме? Һәр кешедә аңа сәләтлеме? Шул турыда фикер алышып китик әле. Али әфәнде, рәхим итеп әйтеп китегез. Сүздә юк көчле кеше. Хәзерге заманда бигрәк тә. Хәзерге заманда бигрәк тә бернәрсәдән дә курыкмыйча син дөресен әйтәлек кешемдә. Торып басты, әйт син. Син әле ишектән чыкканнан соң син әле исән калдыра әле юк. Шундый заманнарда яшәдек бит әле. Без хәзер инде Аллаһка шөкер андай әйберләр булмас. Дөресен әйткәч, бик көчле кеше генә булдырала. Мондый әйберне дөресен әйтә ала. Чөнки мин әйтмим, теге ниндидер кулында зур власть булган кешеләр дөресен әйткән. Монда әзрәк мин әйтәм инде менә шушы гадирәк кешенең фикере менә дип ихласлыгы дип әйтәм инде мин. Аннан соң минем Али әфәнди ишеткәнем бар. Ишетеп торабыз, кешеләр әйтәләр. Мин эштә бер төрле, мин ял иткәндә бер төрле. Чын йөземне минем өйдән эзләгез, мин туганнарым янында. Бу очракта менә сезнең шәхси мисалыгызда ул ничек? Көчле кеше ул бөтен җирдә дә бер төрле була аламы? Һәм никадәр авыр бөтен җирдә дә бер төрле булырга. Эшеңдә дә, ялыңда да, өеңдә дә. Сүздә юк авыр ничек? Авыр, бик авыр әйбер ул, бик авыр әйбер. Эштә дә гаиләңә кайткач та һәм башка җирдә дә дип әйтик инде җиңел әйберләрдән түгел. Менә шушы ихласлык булган аркасында бит кыйналасың. Шуңа күрә кайсы җирдә инде битне капларга да туры килә. Хәзрәтебез, сезгә дә финал сорауны бәян итәргә рөхсәт итегез. Ихлас булу көчле кеше билгесеме? Әйе, билгеле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вакытында күз алдына китереп сахабалар җаһилият замандагы тормышларын ташлап исламга киләләр. Кемнедер куллары терсәккә кадәр канга буялган. Кемнедер тормышында әллә инде авыр хәлләр булган, кешеләргә зулым иткәннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янында бер вакыт бер сахаба ир кеше елап утыра. Нигә елыйсың? Ир кеше бит гадәттә еламый инде, сирәк елый булса да. Я Расулуллаһ ди, яшь вакытта да өйләндем ди, бу җаһилият заманында әйтә. Балабыз туды ди, мин дә сәфәр киттем. Кызыбыз туды ди. Мин сәфәрдән ярак илләрне гизеп кайткан вакытта кызым инде 6 яшь иде ди. Кайттым, күрдем, сокланып ди, карадым ди. Аннан да матуррак кыз була үз гомеремдә күргәнем юк ди. Исем китте ди. Ләкин ди бездәге гадәт буенча, ягъни кыз балаларга ишетмәгәннәр. Хатынга әйттем, әйдә баланы бизәндер. Җаһилият заманында, исламга кадәр булган заманда, гарәпләр кыз балаларын үтерер алдыннан башта бизәндерә торган булганнар икән. Матур итеп киендереп, бәйрәм төсенә кертеп, хатыным җылы-җылы, теге газапланып кызыбызны бизәндерде, матур итеп киендерде ди. Кызымны алып чыгып киттем ди.
кунакка барабыз, нәрсәдер теге кызыктырып, инде ялганлап кеттем ди. Куюга ташладым кызымны ди. Кую. Гарәп илләрендә кую бездәге шикелле генә түгел, бик тирән. Чөнки су тирәннән чыга, димәк. 1-2 метрдан гына чыга торган су юк инде бездәге шикелле. Ләкин куюның читенә ди ябышып калды ди, кызым ди. Шуннан ди бармакларын түйеп, кулларын ышкындырырга мәҗбүр булды. Төшүп китте ди. Һәлак булды шулай кыз. Шуны искә төшерәм дә җылыйм ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям тыңлап тора бит инде. Ул үзе дә җылый пәйгамбәрбез һәм әйтә: "Әгәр дә ди исламда рөхсәт ителсә, исламга кадәрге булган гүнах өчен җәзалау ди, сиңа ди җәза биргән булыр идек ди. Бу баланы үтергән өчен, баладан кутылган өчен." Димәк, карагыз, бу бит бик кызык фикер. Совет заманында, дингә кадәр дин булмаган заманда, күферлек белән, ялгышлык белән, яки усаллык, явызлык белән кемдер нәрсәдер эшләп йөргән, кешеләргә зулым иткән, каннарын эчкән һәм дингә килгән, йомшарган, дингә килгән, үзгәргән, дингә килгән, харамны, хәмерен ташлаган, бозыклыгын ташлаган, чистарнасы, пакланасы килгән дингә. Диндер бер җылылык, хакыйкать эзләп килгән бит дингә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның бу сүзе бик хәерле, димәк. Исламда, димәк, дингә кадәрге булган гынах өчен җәзалау юк. Җәзалау Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Шуңа күрә теге кешене тикшереп йөрергә кирәкми дигән сүз инде. Төрле кешеләр бардыр. Үзенекен карарга кирәк. Үзең артта нәрсәләр калган? Син аларны юып бетерә аласыңмы, ул гынахларыңны? Кемнәргәдер начарлык эшләгәнсең, алардан гафу үтенгәнмесең, бәхиллеген, ризалыгын алганмысың? Менә шуңа күрә инде ихлас булып калу кыен, әлбәттә. Кешедән гафу үтүн дә җиңел эш түгел. Анда бит теге ул башына кичәйтеп, димәк, битеңне йыртып, кемгәдер барып, гафу үтенә белергә кирәк. Бу белгиле көчле шәхесләр эше. Иншаллах. Чынлап та көчле кеше дигән нуктага тукталыйк та, акрын гына тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, нәтиҗә өлеше менә шулайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәшләр, күңелләрендәге бер сорауларын янәшә утырган фикердәшенә яудырырга тиеш булалар. Ләкин ул сорау фикердәшенең эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Алик әфәнде, сезгә инде аңлашыла, дини сорау күптән үзегезне борчып йөргән бер дини сорауны менә иң мәртәбәле хәзрәтләребезнең берсе сезнең янәшәгездә бирергә туры киләчәк. Инде хөрмәтле Рөстәм хәзрәтебезгә сәхнә эшчәнлегенә, театр, актерлык эшчәнлегенә бәйле бер сорауыгызны безнең Алик әфәнде Фазылҗановка. Мин беренче булып бирердем, әлбәттә, тәкъдим итәргә кирәк була. Мин үзем шигырьләр яратам инде. Менә шуны форсаттан файдаланып, Алик абай берәр матур шигырь сөйләсә, мин бик шатланып, сөенеп кайтып китәр идем бүген. Менә бит нинди сорау, беренче тапкыр әле, рәхмәт хәзрәтебез. Менә шушы нәрсәне әйтүгә миңа искә килеп төште. Ринат Харисның шигыре бик матур әйтелгән анда. Менә шушы бу тапшыруга да килә торган шигырь менә каян искә килеп төште менә минем. Рәхим итегез, Алик әфәнде. Менә бер яшибез бу дөньяда. Бер дулап үтеп барыш. Артыбыздан ятып кала. Мең рәхмәт һәм мең каргыш. Әйләнәсең дә карыйсың. Нинди галәми рәхәт. Кышкырып әйткән каргыштан көчле. Пышылдап әйткән рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Менә мин шушы шигырь шикелле яшисе килә. Күбрәк рәхмәт сүзләр ишетергә язсын. Һәрбер менә бу дөньяга туган халыкка, һәрбер бәндәгә күбрәк рәхмәт. Менә мин Аллаһ Тәгаләдән сораган чагында да әйтәм, сорыйм шулай итеп иртән торган чагында. Газиз Аллам, миңа Аллаһ Тәгаләм булышканчы мин кешеләргә булышырлык исәнлек, саулык бир миңа дип телим мин менә иртән торгачта. Менә шушы минем беренче соравым шушы. Рәхмәт, Алик әфәнде, сезгә дә рәхмәт. Хәзрәтебез җаваптан канәгатьме? Билгеле. Амин, шулай булсын. Рәхим итегез, Алик Менә әфәнде. хәзрәт соңгы вакытта дин дигән әйберләр, мине борчый торган әйбер шәхсән үземнеке, бу бар менә шундый диннәр,
менә дин дип әйтмим, менә ничә 99 дип әйттеләр менә юнәлеш. Хәзрәтебез яхшырак биләдер, хәзрәт. 77 дип әйтәләрме? 73. 73 менә 77, 99 нене безнең Алла Тәала безнең ние бу 99 77 дип әйт. Менә соңгы мине шәхсән үземә шушы әйбер белән очрашырга туры килде. Дингә бик нык кирип китеп, менә бу хәзергесе, менә хәзергесе яши торган мөхиттән дә ераккарак китә торган дин барлыкка килгән хәзер. Менә минем үзем шәхсән шушы әйбер. Менә ул, менә алар шушы менә хәзерге динне алар ничектер кабул итә алмый. Мәчетләргә дә менә ничектер анда фәлән булалар, тәгән түгән булалар дигән сүзләр ишетергә туры килде инде миңа шәхсән үземә. Менә бу нәрсә бу, менә нәрсә бу? Шул хәтле бөтен дөньяңны онытып кирип китәргә кирәк. Бөтен менә шушы җырларга ярамый, рәсем ясарга ярамый, биергә ярамый. Менә шушындый бармыни ул диндә менә шушы киртә. Менә эшләргә ярамый дигән әйбер. Аңлашылды. Рәхмәтегез, хәзрәт. Элекке галимнәр әйткән сүзләре бар. Мөселманнарның беренче буыннары җырчыларны бик хөрмәт итмәгәннәр. Бу нәрсә бар. Бәлки шуңа аваздаш булып, кайбер галимнәр димәк, алар хөрмәт ителмәгән зат дип әйтелә. Коръәндә шундый аят бар. Ва минән нас ман яштари лаху al-хадиси лiyudilla an sabilillah. Yani Allah Teala әйтә, кешеләр арасында да лахул хадис тәкъдим итүчеләр бар кешеләргә. Лахул хадис турыдан туры тәрҗемәсе кызыклы тарих дип, кешеләрнең вакытын ала торган ниндидер бер матур сөйләм, башка дип әйтүчеләр бар. Күп шәхесләр менә бу аятка таяналар, димәк. Сәнгать, мәдәният һәм башкалар, җыр, бию, алар ярамый дигәндә күп галимнәр шул аятны китерә, димәк, алар ярамый дип аңлатканда инде. Безнең халыкта теге урталык дигән нәрсә бар инде. Алхамдулилlah. Әгәр дә без карасак, шәхеснең үсешен мисал өчен. Кеше бер көндә генә әйтик, музыкадан, бер көндә генә тәмәкедән, бер көндә генә биюдән, җырдан белгеле аерыла алмас. Ул мөмкин нәрсә түгел. Ләкин һәр кешенең үсештә аерым бер баскычы бар дип карарга кирәк инде. Мәсәлән, кеше Коръәнне күбрәк укыган саен, аннан тәм тапкан саен, шулай бит, аннан ләззәт алган саен, ул белгеле җыр биюне теге икенче план калдырыр. Тагын да үскәрәк менгән саен җыр бию аның өчен кичерәер һәм бөтенләй бәлки тормышыннан китеп тә барырга мөмкин. Һәм моны без гаеп итмәбез, димәк, кеше әгәр дә рухи яктан үсештә икән, без аны хөрмәт итәбез үсешен. Һәм белгеле без башкаларга да тел-теш тидермәскә киңәш бирәбез инде, белгеле. Һәр кеше үсештә булуын үсешен без күрә белергә кирәк, белгеле. Карале, бу бит намазга баскан. Карале, бу бит уразат та башлаган. Карале, бу кичкенә генә бала булса да, карале, бер-ике сүрә белә бит әле. Башыннан сыпыр бүләген бер күчтән өчен бер шатландыр, сөендер. Шулай итеп тәрбия ит, димәк, күңеле сүрелмәс. Менә тик кисәк кенә рубил дигән борып куярга ярамый инде, гади телгә. Коръән бит инде 23 ел дәвамында ингән, теге бер көндә иңмәгән инде. 23 ел дәвамында ингән. Шуңа бу бит аңлатыла, шәхеснең үсеше, димәк, беренче елга сузыла инде барыбер, сәрте бар. Безнең театрлар турында чыгарылыш булган иде. Әзгенә җүпләргә рөхсәт итегез. Илгиз Зәйниев килгән иде, танылган әкият театры режиссеры һәм дини театрдан да безнең вәкилебез бар иде. Илгиз әфәнде әйтте, динне менә намазлыкка менеп утырдың да, башка бер каяда китәргә, күчәргә ярамый, сикергә ярамый иттереп күрсәтмәсеннәр иде. Дини театрда матур иттереп күрсәтегез әле динне дигән теләктә калган иде ул. Менә нәрсә ярамый түгел. Бүгенге Алик әфәндене сорауы да шуңа бераз гына аваздаш булды. Җаваптан канәгатьме Алик әфәнде? Канәгать. Мәгә вакыт кирәк. Вакыт кирәк, менә шул шартлатып китереп, менә бит мәчеткә кирде икән кеше, бер нинди ярамас сүз ишетте икән, керми анда бит. Менә шуңа күрә кистереп әйтү кирәкми. Дөрес, моңа кеше үзе моңар мин аңар укыйм, мин үзем дә дини китап, мин христиан дини китапларында укыйм, мин чөнки минем әнием керәшем булгачтан, мин менә төрле яклап эзләнәсең ул, менә шуңара күрә
Шуңа күрә инде. Көннәрнең берендә Алик әфәнде мәдрәсәгә килеп, дини белем алып, өлкән яшькә җиткән көнендә Фазылҗан хәзрәт дип халыкка танылса, без гаҗәпләнмәйбез иншалла. Амин, хәерле булсын. Алик әфәнде хәзрәт, чынлап та безнең динебездә ярый дигәннәр дә бик күп, субханалла, шулай бит хәзрәте, субханалла, күркәм яклары, гаҗәп күп, Аллага шөкер. Рәхмәт бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Хәерле, имин, матур нәтиҗәле тапшырулар булсын диде Алла бирсә. Амин, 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 шулай булсын. Амин. Без инде хөрмәтле фикердәшләребезгә рәхмәт әйтәбез һәм акрын гына хөрмәтле тамашачыларыбызга да сау булыгыз дигән сүзләр әйтеп, бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын кабаттан исегезгә төшерәбез. Дини фикерне тәкъдим итте Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанны атказанган артисты Алик Фазылҗанов. Кабаттан рәхмәт, Алик әфәнде. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бик кызыклы очрашу булды бу. Минем өчен дә бик зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Дини фикерне тәкъдим итте тапшыру безнең даими эксперты, мөхтәрәм имам хәзрәтебез, мәркәзебезнең Рахматуллаһ мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Ясауиев. Ассаламу алейкум, зур рәхмәт хәзрәт. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Без инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә саубуллашабыз. Рәхмәт вакыт табып әлеге очрашуны, тапшыруны караганыгыз өчен. Хәерле имин тапшырулар булсын. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сау булыгыз.